Борис, бөлішмәсәң дә була. Минем үз ризыгым бар. Минеке дә, үзең аша. Юк, алай ярамый. Ризык бөлүшү. Бабайлардан келген гырыф-гадәт. Кайын беләсең син моны? Чынлап шулай. Далада яшәүче халыклар юлчыны күрсәләр, беренче эш итеп, аңа ризык тәкъдим иткән. Көн чыгыштан киләме ул, көн батыштанмы? Төньяктанмы? Көньяктанмы? Дусмы ул, дошманмы? Иң беренче эш итеп, алар юлчыны табын янына чакырганнар. Чөнки бер кем дә ризыктан өстен була алмый. Әйе. Кайын беләсез сез буларны? Безгә тарих музеенда сөйләделәр. Син ул көнне килә алмадың. Һәм андый гырыф-гадәтләр башка мәдәниятләрдә дә бар. Чөнки гырыф-гадәтләр аша бабайлар яшьләргә тәрбия биргәннәр. Аңлашылды. Алайса рәхмәт, Борис. Минем үземә үк күңелле булып китте. Һәм беләсезме, Быстыбый ул бит татар халык ризыгы. Димәк, барысы да бабайлар кушканча. Әйе, ләкин элек аны бәрәңге белән түгел, ярма белән ясаганнар. Ни өчен? Бәрәңге белән тәмлерәк бит. Юк. Ярма тизрәк пешкән. Юк. Бәрәңге белән комырны бергә ашарга ярамый. Юк инде. Әйе, Борис. Чөнки ул вакытта бездә әле бәрәңге үсмәгән.